Башкорт кешеһе мотлак белергә тиеш 3 нәмә бар. Йондызлар, батырлар, шәҗәрә. Батырларның, ардаклы шәхестәрнең музеен булдыру борынгы юланың заманса юлы әмәле. Башкорт халкы өчен кадерле бер төбәк Ишембай районындагы Көтән авылы. Ирек һәм үз дәүләтен булдыру халкыбызның меңәр ел буе ынтылган хыялы булһа, был хыялды олы максат итеп куеп, тормышка ашыруда зур роль уйнаган Зәки Вәлиди туган Көтән авылында туа. Укымышлы, булдыклы Вәлитовтар араһы авылдың күрке. Нәсел башы Вәлит картаталарының һәм уның тукымдарының каберлеге Көтән авылы зыяратында айрым биләмәлә. Зәки Вәлиди үзенең олы бабаһы Иштуганның исеменнән үзенә туган дип яңа исем өстәп ала. Туган үзе уга сит яктарда кешеләргә якыная торган пароль, ярдәмче, шәҗәрәһенең таянысы була. Зәки Вәлидидің туганы булган өчен генә Вәлитовтар тукымы бик каты кыйрала, фамилияларын үзгәртә. Вәлидидің аркадашлары гына түгел, ата-сәһе, кустылары ла аяуһыд репрессия корбандары. Заман үзгәреп, фурсат сыгу менән Вәлитовтар Зәки Вәлидидің туган йорты нигезендә музей аса. Зәки Вәлидидің атаһы күренекле дин белгесе Әхмәтшах хәзрәттең дөньяһы тергеделә. Икенче улы Габдрәүф ишегалды баксаһында кадыган кодык яңыртыла. Көтәндәге музей Зәки Вәлидидің атаһы менән әсәһе корган тымык дөнья. Был илһамлы, белемле туган нигез, Вәлидидің улы тарихи юлының башы, уның фидакар эшмәкәрлегенең шаһиты. Зәки Вәлидидің исеме аклангас, уның ата-сәһенең, тугандарының фоторәсемнәре табыла. Габдрәүф Вәлидов уларны фотоальбомның катырга тышы исенә яшерә һәм кызы Розага альбомды бик нык хакларга, үзе менән генә алып йөрергә кушкан була. Шулай ук Габдрәүф үзенең кызына түш сәгатен биреп калдыра. Сәгать ул дөньяның үзгәреп торуына ишара, яңа бәхетле, тыныс көндәр килүгә өмет билдәһе була. Роза апаның бүләк иткән музейга тапшырылган экспонаттары аның төп урындарын алды. Әйтәйек, ошонда бергә куйган фотографиялары, аның үз кулы белән төзелгән альбомы, андагы 2 фотография үзенең альбомына алып куйган. Үзе өчен бик кадерле әйберләрне йөрәгеннән аерып алган безнең музейга бүләк итүенә без бик шатбыз. Әлбәттә, әгәр дә ул үзенең ошо фотографияларын хаклап безнең музейга бүләк итмәһә, бу экспонаттар булмас иде. Ләлә апай, хәтерләйегездер, иң төп бүләкләрнең бере безнең экспонаттарның бере 1909 елдан Әхмәтшах хәзрәт алып кайткан фотоальбом. Был 1994 елда музей асылуга сезнең әсәегез безнең музейга бүләк иткәйне һәм күреп торагыз, безнең музейның төп экспонаттарның бере булып аклана. Ул вакытта төсле фотоһүрәтләр авыл өчен бик тә мөгъҗиза булган. Ябай газетте, ябай һүрәтте дә күреп өйрәнмәгән, фотографияларда күреп өйрәнмәгән кешеләр өчен бу ысын мәгънәдә мөгъҗиза. Менә бу инде безнең өчен дә кыйбатлы экспонат булып тора. Әхмәтшах мулла хаждан алып кайткан фотоальбом һирәк осрай торган комарткы, Көтән халкы һәм бала сагалары дөньяның киң һәм бай булуын беренче мәртәбә ошо төсле рәсемнәрдән күргән. Борынгы китап, кием, бидәүестәр, кул эшләре, иктәлектәр, ягъни комарткылар халыкка артабан яшәргә белем һәм рухи нигез бирә. Комартканы тану һәм хаклау үз-үзен ихтирам иткән кавемнәргә һәм алдан күрүсән исле кешеләргә хас. Музейның асылы тарихи комарткаларны хаклау, күрһәтү һәм аңлату. Әхмәтшах мулланың шкафы хакланган. Күзәнәкләрдәге фотолардан бер гаепһездән туздырылган ояның ияләре карай. Агайыма 1990 елда язган шигыре. Һүрәтеңә карап хайран калам, шул тиклем атам төсле һин. Хатирәләреңне укып исем китә, бөеклегеңә гаҗәп итәм мин. Кайттың агай, әмма һуңрак шул. Ир туган кайдарың юк инде. Бәхет шатлык бөркеп торган көндәр безнең өчен бигрәк һуң килде. Улатаем, уласаем мескен, күпме күз яшьләре түккәндер. Һине күрер өчен өмет өзмәй, йокысыз төндәре үткәндер. Һин күрмәнең безнең яшәгәнде, ниндәй михнәт күреп үскәнде, күпме авырлыктар михнәт аша өлкән яшькә килеп җиткәнде. Мулла үзенең йортында авыл балаларына дини дәрес биргән. Китап һала торган махсус китап тоткыстарда уның дәреслектәре гүя укучыларын көтә.
Әхмәтшах мулланың хаждан алып кайткан намазлыгы лавында. Уның өстенә утырып, Аллаһы Тәгаләгә күпме дуга багышланган, балалары өчен аяттар укылган, күз яшьләре түгелгән. Һинең исем халкың өчен маяк, яшәй колхоз, мәктәп, урамдар, күпте белгән бөек галимебез даның кайтты Башкортстанга. Ишембай һәм Бөрьян ягында, Карагай, Карагас урмандарында Әхмәтшах хәзрәттең солук балкортлары тотуын, һәр солукта ырыуның һәм араның тамгалары булуын бүген күптәр белә. Инде тыныс юкла, Зәки агай, хафаланыр урын калманы. Туган халкың илен хөрмәт менән һинең исемеңде акланы. Туган йортың кабат калкып сыкты, эшләй унда хәзер музеең. Кызың, улың һинең өчен кайта, күтәрелә һинең абруең. Кызың һинең Исәнбикә, теләгәнһеңдер исән булуын, үзең юкта туган илеңде Исәнбикә кайтып күрүен. Бездән кала яшь буындар, барып сыгар төрек иленә, безнең васыят итеп башын иеп, сәскә сәсер яткан ереңә. Комарткалар араһында алыс Төркиянән килтерелгән гыйльми язмалар, китаптар. Галимдең исеме һәм мирасы туган нигездән котын арттыра. Уның балалары Исәнбикә туган менән Сүбиди туган бөтә Башкортстан Республикаһы өчен абруйлы шәхестәр. Күзәнем, һай күзәнем, күзәнем, карталарда табылдың, Зәки дигән улың менән дөньяларга танылдың. Бала сагы, егет сагы, уның күзендә үткән, дөньяга танылган галим күзәнебездә үскән. Ул уйнаган бакый таудар, урман менән капланган, капка төбендәге безнең кое әле булһа һакланган. Төштәрендә еш күргәндер туган үскән яктарын, ата-әсә тугандарын, үткән бала сактарын. Ердә түгел күктә йөзәм, шатлыгым сиктән ашкан, бөек галим минең туган, күпме хезмәте калган. Эй күзәнем, без картайдык, һин һаман яшәрәһең. Үткән бала сактарымды гел искә төшерәһең. Майлыйгән шишмәләрең гел генә истәремдә, бүтә үткән гомеремдә, уйлайым кистәремдә. Роза апай үзе мәрхүмә булгач та, үз кулы белән сиккән әйбердән был музейга килеп итүе минең өчен шатлык. Һездә әсәйгез күк безнең музейга безнең ярдәм итүгә дә ташламас дип ышанам киләчәктә. Әлбәттә. Мин дә шатланып һәргә бүләк итәм дип китергән менә. Мондай әйберләрдә хәзер табып табылмай. Улы кешеләрдә булса иде, хәзер бала сугу эшләрен онытып беттеләр. Роза апаның үлгәнсегә тиклем ошының күк эшләр белән эшләве бик аптырарлык, хакланырлык дип уйлыйм мин. Бұл әнә белән тишеп теге, әнә белән куй казган шикелле шулай дип эшләнгән эш. Ишембай районы Көҙән авылындагы йорт халкыбызга фәһем, белем бирер рух шишмәһе. Унан бер генә йотым уртлау да Зәмзәм шишмәһенең ҡөҙрәте кеүек безнең күңелдәрҙе һуғара. Ҡомартҡыларҙы һаҡлау һәр заманда ла мотлаҡ. Халҡыңдың ҡомартҡыһын таныу һәм яҡлау йондоҙҙарҙы, батырҙарҙы, шәжәрәне һаҡлау өлгөһө.